Hayırlı gün. Biz Tatar Kitap Yurtu proyektlari турында матбугат конференциясына жыйылдык һәм безнең кунакларыбызны тәкъдим итәм. Шәйхин Айдар Расимулла, музейның директоры, Миндиярова Амина Рамзил кызы, режиссер, Абударова Ландыш Роберт кызы, Остазлар мәктәбе остазы Хабибуллина Эльмира Камил кызы, КФУ Халыкара мөнәсәбәтләр һәм көнчыгышны өйрәнү югары мәктәбе деканы, Остазлар мәктәбе остазы. Беренче сорау Айдар Расимуллина. Үзегезнең проектларыгыз хакында мәгълүмат биреп битсәгез иде. Хайырлы көннәр. Быел чыннан Татар Китабы йорты Милли музей филиалы буларак күп санлы проектларны дәвам итә. Һәм инде безнең бу көннәрдә безнең өчен аеруча әһәмиятле булган проект ул Шәриф Камалга һәм аның якыннарына, гаиләсенә багышланган Бәхет елы исемле спектакль. Ну, асылда ул Шәриф Камалга түгел, гомумән ул чорга 1937 елга һәм андагы бик хисап шәхесләргә багышланган. Шәриф Камалдан тыш анда инде исемнәре онытылган бик күп шәхесләр дә искә алына, гомумән анда даими фамилиялар яңгырый һәм без аны шундый гомуми бер багышлау рәвешендә күз алдына китерәбез. Спектакль һәм үзенә күрә бер багышлау. Шул вакытта безнең 1 февральдән Шәриф Камал исемендәге әдәби премия кысаларында Шәриф Камал әдәби мәктәбе башланып китә. Аңа без 28 гыйнварга кадәр арызларын кабул итәбез. Ул мәктәп кысаларында чәчмә, сәрт, проза һәм әдәби тәрҗемә юнәлешендә дәресләр, остаханәләр, әдәби очрашулар, дискуссиялар күздә тотыла. Ул инде безнең май аена кадәр бара торган бер проектыбыз. Моннан тыш әлбәттә безнең Шәриф Камал премиясы да үзенең эшен дәвам итә һәм инде 28 февральдә бер айдан соң аның 2022 ел өчен лауреатлары игълан ителәчәк. Ул безнең чираттагы зур чара. Менә шушы юнәлешләрдә безнең актуаль булган проектларыбыз. Рәхмәт. Амина Рамзиловнага безнең сораубыз спектакль хакында әйтеп сөйләп китсәгез иде. Ни өчен менә нәкъ шулай дип атала бу? Кемнәр монда катнашачак? Спойлер булмаслык итеп. Бәлки спойлер дип ярый. Спектакль Бәхет елы дип атала. Ул хәзер ничек әйтер икән? Дөресен әйтергәнме? Дөресен. Ну, в общем, Бәхет спектакле дип атала, спектакль Бәхет елы дип атала. Без менә уйладык Шәриф Камалның хатлары, гаилә хатлары, дусларына язган хатларыннан иң беренче этапта без шул хатларны укып чыктык. Но Айдарлар топладылар, мин укып чыктым шул хатларны. Һәм нәрсә турында минем какой-то неде анда язылган 36 ел, 37 елда язылган, 38 елда һәм анда бер тапкырда кызыл террор турында бер нәрсә юк. Ну, ничектер аларның менә тормышлары бара, анда менә китап яздым, китап чыгардым. Шундый хәл булган, мондай хәл булган һәм ничектер ул хатларда гомумән бу 37 еллардагы шул террор күз алдына күренми гомумән. Һәм шунда миңа кызык булды, менә беренче тапкыр минем шундай уй килде, менә чынлап та ничек шундай авыр елларда кешеләр яшәгәннәр микән, алар бит гел дә стрессте яшәмәгән, шундай теге туганнарын, дусларын, бергә эшләүче кешеләрен утырткан дәвердә алар барыбер ничектер бәйрәм иткәннәр, премьералар чыккан, балалар туган, гаиләләр барлыкка килгән. Һәм шунда мин уйлый башладым, нинди событиялар булган, Айдар белән сөйләшеп, анда бик күп мотор чаралар, анда вот начиная от того, что родился Тимофей Шарипович имя, но в то время еще никто не знал, да, ну, как бы, что это будет будущий президент, первый президент Татарстана. Булай, анда Толкинның Хоббит әсәре чыга, мәсәлән, аннарысын первый это 20-й юбилей. 20-й юбилей революции. Анарсан рабочие колхозницы скульптуры Вера Мухина получает гран-при в Париже и так далее, и так далее. То есть, в принципе, и для людей, которые, ну, если не вникать, если убрать все то, что ночью всех забирали, и был какой-то тотальный диктатура, тотальный контроль, люди продолжали жить и веселиться. Без примерно чыгарган дәвердә сейчас вот немножко
после у нас был уже премьерный показ деп айтсам болайбы, премьерный показ болды һәм без какие-то моменты доделывали. Хәзер менә безнең булачак, что олар аңлыйлар нинди дәвердә яшәгәннәрен, алар просто из-за мудрости акыллары аркасында алар аның турында бик кычкырып белмиләр. Ә яшьләр гомумән шул касын террор баганын сизми. Менә Шәриф Камалның кызы малае, алар бәхетле совет балалары, алар бәхетле илдә үсәләр, аларның менә шундый шатлыклы гомерләре һәм анда кемдер нәрсәдер, ниндидер хавас, нигә эшри икән начарлыкка, димәк, шулай, это вот такой частичный момент, то есть это не фон. Фон — это счастливое детство, счастливая молодость. Һәм шуңа дип бәхет ила дип атала, ул спектакльдә безнең уйныйлар Тинчурин театры артисты Буладдин Натуллин Шәриф Камал ролен башкара. Камал театры актрисасы Лейсан Файзуллина ул Шәриф Камалның хатынын уйный. Аннан Кореев театры артисты Ильсаф Нәҗипов уйный Йосыфны, малайларын. Кызын Зәйнәпне уйный безнең Әдилә, ул Эльза Исламованың укучысы, вокалистка, колледж, музыкальный колледж 4-нче курс студенткасы. Калган 4-5 ролена безнең башкара хәвәскәрләр, менә безнең Дәрт хәвәскәрләр труппасы оешкан иде 2017 елда безнең Дәрт хәвәскәрләр труппасы оештырылды. Менә без беренче тапкыр Илгиз абыйның Шәүдә Зөбәрҗәт спектаклен уйнадык Камал театр сәхнәсендә, РСТД сәхнәләрендә һәм башка театраль площадкаларда без спектакль елдан-ел уйнап барабыз. Һәм теге елны позапрошлом году татар театрының тууына 22 декабрьдә татар театрының туган көне. Шул көнне без спектакль куйдык, дуслар спектакль Туфан Миннуллин һәм без площадка эзләдек һәм безнең Айдар Расимович үзенә рөхсәт итте татар китабы йортында спектакль куярга, безне бик җылы каршы алдылар. Безгә бик ошады эшләү. Вот, һәм киләсе елны уже безне шундый сөйләшү булды, ниндидер иммерсив вариантта ул татар китабы йортында спектакль оештырырга, чөнки бу йорт фатир музей. Анда без ниләрне хәтле, чырмаларны хәтле мендек, ул һаман ул тарихны саклый. Это вот точка покоя в России диде, да? Кем әйтте аны? Точка покоя в России, да? На самом деле, нашли тамашта һәм ниндидер атмосфера. Беренче катта түгел, а вот менә икенче катта, мен анда үз генә калырга куркам. Шәриф Камал вафат булган җирдә, но ләкин анда ниндидер энергетикасы бар һәм ул менә коммунальный историялар, в общем, без бер ел буе уйладык. Аллаға шөкер, менә уже икенче елда тоже татар театрының тууына 22 декабрьдә спектакль һәм ул 22 декабрь татар театрының туган көнендә Шәриф Камал вафат була. Һәм шул көнгә без ничектер вот, я не знаю, что мы там больше праздновали, но вот шул. Һәм шул бардылгы форматында спектакль ясалды. Спектакль эзләнү. Вот как-то так. Кыскача. Все. Сценарий авторы. Айдар Расимович. Айдар Расимович һәм менә без премьерадан соң, аннан соң безгә тагын прям драматический кусоклар кирәк иде, тагын күбрәк. Һәм без сорадык Айдар Ахмадиев безгә тагын монологлар язды. Так что кто смотрел премьеру, тагын бер тапкыр килегез, чөнки анда немножко вот изменено некоторые моменты, добавлены очень сильные, хорошие сцены. Айдар Ахмадиев, алар менә недавно тоже анда пресс-конференция булдылар, алар хәзер Айдарның менә 2 спектакль Кореев театрында бара, ул Арыну һәм Рөстәм Мәҗәлләрнең инсценировкасын язды, Арынның инсценировкасын, нидә хәзер алар Кәви Сәрвәр операсына әзерләнәләр һәм безгә Айдар тоже менә булышты сценарий белән. Бу сорау Эльмира Камилевна сезгә микән? Менә монда аннотациядә язылган бит инде мифлар юкка чыгарыла һәм моңа кадәр җәмәгатьчелеккә билгеле булмаган документлар табылды дип. Нинди мифлар турында сүз бара? Бу сорау күбрәк безгәдер, музейгадыр. Чөнки мифлар дигәндә монда гомумән бара Шәриф Камал шәхсен татар җәмәгатьчелеге. Нәкъ менә укучылар, китап укучылар дип әйтәк, әдәбиятны мәктәптә өйрәнүчеләр, әдәбият сөючеләр, ягъни махсус эзләнүче тикшерүче булмаган кешеләр, әлбәттә алар аны язучы буларак кына белә һәм язучы буларак та аны аерым әсәрләре
аша без аны беләбез, буранда аша, акчарлыклар аша, Хаҗа әфәнде өйләнә хәтерлиләр әлбәттә. Кемдер әлбәттә үз заманында матур тугандан укыган, һәм алардан безнең Шәриф Камалның үзгә күрә бер шундый стандарт образы туа. Ул образны совет чорында безнең рәсми әдәбият тарих кысаларында шулай ук урын-урыны белән махсус та тудырганнар. Мен әйтмим ялган дип яки мифтанга тора торган образ дип, ләкин менә Шәриф Камал эшчеләр арасында булышкан һәм шул даирә вәкиле булган, гел менә кызыл килчәк турында уйлаган дигән шундый бер фикер яши. Ул фикер турында инде без моннан 1 ел элек шушы ук залда сөйләшкән идек. Ләкин менә Шәриф Камалның хатларында, аилә хатларында без аны нәкъ менә аилә башлыгы һәм әти кеше буларак күрәбез. Ул Монда бик кызык фактларга без юлыгабыз. Ул хатлар архивта безнең 44нче елдан, кайберләре 60нчы, 80нче еллардан бирле саклана. Аларны беренче әйтеп тоташыганнар Шәриф Камалның гаиләсе. Һәм инде аларны бөтенләй өйрәнелмәгән дип әйтсәң, әлбәттә ул зур хата булыр. Алар үз заманда өйрәнелгән, ләкин алар җәмәгатьчегә тәкъдим ителмәгән аларның күбесе. Без инде монда 150дән артык хатны укыдык, кириллицага күчердек. Ул безнең 29нчы елдан башлана торган менә бу хат алышу. Безнең архивта иң борынгы хат ул 1911 елгы хат, Габдулла Кариевның Шәриф Камал хаты, ләкин анысы безнең бу исемлеккә керми. Инде менә бу исемгә кергәннәре, анда чыннан да Зәйнәп, аның кызы Зәйнәпнең, улы Юсуфның тормышлары, ул Шәриф Камал гаиләсе турында гына түгел, ул заман турында, ул заманның балалары турында, ул заманның әтиләре, әниләре турында, гаилә алып барулары турында, ул шул чорга бер һәйкәл. Һәм без аларны шушы спектакльдә тәкъдим итәбез, чөнки урын-урыны белән беренче урында ул хатлар турыдан туры укыла. Һәм әйтергә кирәк, менә 22 декабрьдә безнең менә бу спектакльне тапшыруга килгән кунаклар ул хатларны дөньядагы гомумән беренче ишетүчеләр иде. Аларны моңа кадәр шушы хатны алучылар укыганда, музей хезмәткәрләре укыган, башкалар укымаганнар. Һәм әлбәттә кайбер хатлар, алар безнең спектакльнең сценарийның тукымасына кертелгән. Ул хатлардагы сүзләр белән, җөмләләр белән безнең персонажлар аралаша урын-урыны белән. Монда хатларына түгел, әлбәттә безнең әле документлар бар. Без язучылар берлеге әгъзасы булар Шәриф Камалның менә шәхси эшен алып өйрәндек. Анда аңа язылган бик куркыныч справкалар бар. Без аларны шулай спектакльдә укыйбыз. Монда берничә яссылыкта менә шушы хатлар, документлар кулланыла. Һәм аларда әлбәттә без чак кына башкачарак шәхесне күзгә китерәбез. Анда безнең бар үзебезгә ирек куйган урын. Шәриф Камал дөресен сөйли торган урын. Ләкин ул урында хәтта менә шул монологта безнең уйдырма түгел. Ул Шәриф Камалның төрле чордагы иҗатына нигезләнгән монолог. Я аның каһарманнарының теле ул, я аның әүвәлге чор иҗатының теле. Без менә махсус шу спектакльдә Шәриф Камалның шигырында укыйбыз. Шәриф Камал бит үзенең әдәби эшчәнлеген шигырь язучы буларак башлый. Мин әйтмим шагыйрь дип, ул шигырь язучы буларак башлап җибәрә. Чөнки ул ни өчен шулай әйтәм? Чөнки ул бу шигъриятне үзе үк баш тарта. Үзенең шагыйрь түгел икәнлеген аңлап, үзе шундый фикергә килә. Ләкин ул шигырьләр Шәриф Камал әйтмешли, художество ягыннан камил булмасалар да, зәгыйфь булсалар да, аларда бик тирән фикерләр ята. Һәм менә моңарчы бер кайда басылмаган бер шигырен Шәриф абый спектакльдә укый. Һәм ул шигырьне шунда гына ишетеп була, ул әле бер кайда басылмаган. Бәлки менә быел чыгачак яңа китапка ул бәлки керер, бәлки кермәс тә. Һәм без менә әле әйтеп китмәгәнмен, 10 февральдә Шәриф Камалның иң беренче китабына Сәдә исемле җыентыгына багышланган күргәзмә ачабыз. Менә анда инде аның шигъри иҗаты киңрәк тәкъдим ителәчәк. Шушы шигырьләрендә менә мәңге актуаль булган фикерләр ята. Ул сугышлар турында да фикерләр, ул zulмәт турында фикерләре дә бар аның. Алар Шәриф Камалның монологына бик нык туры киләләр. Кыскасы, бераз башкачарак Шәриф абый ачыла. Шуңа күрә бу проект безнең өчен бик нык кадерле. Чөнки без менә Шәриф Камалны 73 ел өйрәнәбез. Музей ачылуга 29 январьда 73 ел тула. Шул вакыттан бирле өйрәнәбез, төрлечә ачабыз. Менә хәзер без аны нәкъ менә гадәти шәхес буларак, гадәти кеше буларак ачуга якынлашканбыздыр. Рәхмәт. Илмира Камиловна,
Язучыларны шушы рәвешчә иҗатын популярлаштыруга сез ничек карыйсыз? Еш кына шулай килеп чыга бит инде теге сәхнәдәге әсәрләрдән соң җәмәгатьчелек алай булмаган ул дип ризасызлыгын белдерә. Сез ничек бәялисез? Хәерле көн. Монда инде шуны гына әйтеп үтәргә кирәк. Һәрбер шәхес театр әсәре булсын, язылган әсәр булсын, аны бит үзенең әзерлеге аша кабул итә. Ягъни үзенең рухи дөньясы аша кабул итә. Шуңа күрә кайсы бер шәхесләр аны кабул итеп, үз тормыш аркылы, үз призмасы аркылы яшәячәк, әйме. Кайберләре инде бәлки кабул итмәгән моментларда булыр. Ләкин менә мондый проектларның кирәклеге зур мәгънәгә, зур әһәмияткә ия булу һичшиксез, чөнки без инде күнеккән ниндидер әсәрләрне уку белән шөгыльләнәбез, мавыгабыз, ләкин ул кешенең тормышын, язмышын күләге астында калаймы, күбрәк яктыртылмый, биографик әсәрләрендә бик күп кеше укымый. Менә шушы яктан кешенең шәхесен таныту, ул шәхес нәрсәләр белән яшәгән, нәрсәләр кичергән дә шундый әсәрләр тудырган дигән сорауга җавап табу өчен мондый проектлар бик әһәмиятле дип уйлыйм. Һәм остазлар мәктәбе хакында әйтеп китсәгез иде, Ланыш. Ул сезгәме? Әйе, хәерле көн. Остазлар мәктәбе ничек барлыкка килде дигәндә, менә Шәриф Камал премиясе ул 2003 тапкыр быел тапшырылачак бит инде. Һәм һәр елны ниндидер яңа авторлар барлыкка килә. Без һәр елны 45-50 эш кабул итеп алабыз. Ләкин аларның берсенә, икесенә премия тапшырыла, шуннан соң алар ничектер стихияле рәвештә таралып китәләр. Аларның икенче елны тагын карыйсың, яңа фамилиялар барлыкка килә, былтыр катнашканнары каядыр юкка чыга. Менә шушындый әлбәттә бар араларында ел сайын карашып үзләренең кешеләрен сынап караучылар. Менә эшләр арасында шундый эшләр була. Менә бер остаз сүзе җитми шул эшкә. Бер киңәш җитеп бетми язучылар тарафыннан ниндидер төзәтеп кенә җибәрәсе эшләр бар. Менә шушындый эшләрне инде чыннан да җиренә җиткереп премия алырлык итеп булмаса да, ләкин авторны шушы өлкәдә тагын да иҗатта калдыру максатыннан менә шундый идея барлыкка килде. Аны остазлар мәктәбе иттереп формалаштырырга булдык без. Ул инде ничектер системалырак булачак. Бу эш Шәриф Камал премиясының дәвамы булып тора. Һәм бу дәресләр алар онлайн һәм офлайн форматта барачак. Без аларны шулай иттереп формалаштырырга карар кылдык. Монда инде бүгенге көнгә 15ләп язылучы бар дип әйттеләр, шулай. Сәгать саен торыйлар. Менә бүген әле ни өчендер беренче сәгать рәттән килә гаризалар. Гаризалар кабул ителә, чөнки бу мәктәптә уку бурчлай һәм уңайлы вакытка киләнә ул үзенә күрә һәр кайсының теге күпмедер дәрәҗәдә теләкләрендә исәпкә алып вакытын билгеләп. Инде безнең төп бурыч бик амбицияле. Киләчәктә бу Шәриф Камал премиясының лауреатлары киләчәктә инде алар татар дөньясында Тукай премиясе алачак язучылар булып өлгәргә тиеш дип шундый амбицияле максатлар куябыз без. Дөнья күләмендә бәлки Нобель премиясе дигән амбицияларыбыз да бардыр. Һәр хәлдә безнең авторлар алар үзләрен чыннан да зур максатлар белән югыйсә эшне башлап торган мәгънәсе дә юк, ниндидер зур максатлар куймыйсың икән. Шуңа күрә инде аның остазлар мәктәбенең эштәлегенә килгәндә ул безнең май-февраль айыннан алып май айына кадәр дәвам итәчәк. Айга 2 тапкыр чыннан да офлайн очрашулар булып торыр дип планлаштырабыз. Һәм быел без аны хикәя жанрына багышларга булдык. Беренче караганда хикәя жанры ул проза әсәрләренә арасында иң катлаулы жанр булса да, иң җиңел жанр кебек тоела, ләкин шул вакытта аның үзенең катлаулыклары бар. Һәм шушы 4 ай эчендә без инде үзебездә укучыларга хикәя нәрсә ул, татар хикәясе нәрсә ул, 20нче йөз белән 21нче йөз арасында язылган хикәяләр нинди эволюцион юл үскән, кичергән. Менә шушын аннарысын тагын 20нче йөздә, мәсәлән, хикәя жанры барлыкка килгәндә
Татар әдәбиятында нинди хикәяләр язылган, рус әдәбиятында нинди хикәяләр язылган, чит ил әдәбиятларында нинди хикәяләр язылган. Менә шушындай сорауларга җаваплар эзләячәкбез. Без аны инде укучылар белән бергәләп эзләячәкбез, әлбәттә. Шулай ук, мәсәлән, классик татар хикәяләре антологиясыннан хикәяләр алып, аларны анализлаячакбыз. Мәсәлән, ни өчен Миргазиян Юнусның безнең өй өянкеләр астында иде дигән шундый бер хикәясе бар. Андый хикәя ни өчен татар әдәбиятында гына туа ала? Менә шушындай сорауларга җавапларны, Алла бирсә, без барысы теге укучылар белән бергә табарбыз дип уйлыйм. Без әлбәттә теге монда кемнәр була, остазлар дигәндә, без галимнәрне дә чакырмакчы булабыз. Дискуссия форматында да узауның форматы. Мәсәлән, Әмирхан Еники турында Гөлфия Гайнуллина килеп сөйли ала. Аның хикәяләре турында 60-80 еллар әдәбиятында, татар әдәбиятында нинди хикәяләр туган дигәндә, әлбәттә, иң беренче булып күз алдына Әмирхан Еники килеп баса. Һәм аның хикәяләре беренче караганда теге бик күп укылган кебек, ләкин нәрсә анда? Без инде һәр вакытта да тирән мәгънәләргә кирип тормыйча гына узып китәргә гадәтләнгәнбез. Хикәя язачак авторларга аның инде ни өчен, менә бу сүзне ни өчен булай кулланган, бу символны ни өчен булай кулланган, аларның барысын да белеп тору кирәк була. Шул вакытта тагын, мәсәлән, Луиза Янсуар белән дискуссия безгә нон-фикшн турында сөйләргә, килергә вәгъдә итте. Һәм без монда әлбәттә тагын язучыларны, халык язучыларын да чакырачакбыз. Алар үзләренең серләре, остаз буларак серләре белән уртаклашырлар дип өметләнәбез. Һәм язучыларны үзләре дә теләк белдереп безгә кушылсыннар иде дип чакырабыз. Рәхмәт. Рәхмәт итсәгез, мин дә берничә сүз белән өстәп үтер идем. Без инде остазлар мәктәбендә тәрҗемәчеләр отрядын җитәклибез, әйме. Монда безнең командада һәм тәрҗемәчеләр, һәм тәрҗемә укытучылары, Казан университеты профессорлары. Без бер яктан жюри әгъзалары буларак бу проектта катнашабыз, икенче яктан инде остазлар мәктәбендә дә, шулай ук тәрҗемәчеләр белән, без инде аларны тәрҗемәдә үзләрен көч сынаган катнашучылар белән генә түгел, гомумән тәрҗемә дөньясының серләрен ачырга теләгән бөтен катнашучылар белән эшләргә вәгъдә итәбез. Әйме, аны инде алдан да сөйләштек. Шул февраль-май айлары арасында Казан федераль университеты укытучылары белән тәрҗемә эшендә, әдәби тәрҗемә өлкәсендә үзләренең фәнни эшләрен алып баручылар белән, шулай ук Мәскәү университеты һәм Санкт-Петербург университетында практик тәрҗемәчеләр, профессор, галимәләр белән дә очраштыруны вәгъдә итәбез, чөнки алар белән алдан килешенгән, әйтик, монда бит инде Шәриф Камалның әсәрләре менә бу премияда төрле телләрдә тәрҗемә ителеп сыныйлар үзләренең көчләрен. Монда төрек теленә тәрҗемәләр тикшерелә, мин үз ягымнан төрек теленә тәрҗемә ителгән әсәрләрне карап чыгам. Һәм инде шулай ук әйтик, Төркиядә бүгенге көндә бик танылган, һәм дә Төркиядә генә түгел, дөньяда танылган Архан Памук, Зөлфи Ливанова кебек язучыларның шәхси тәрҗемәчесе Аполлинар Аборотина белән без элемтәдә ул менә үзенең белемләре белән бүлешергә вәгъдә итте һәм шушы остазлар мәктәбендә катнашачак. Елена Александровна Аганова, Мәскәү дәүләт университеты укытучысы, ул шулай ук әдәби тәрҗемәләр белән эшли, әдәби тәрҗемәләр буенча дәресләр алып бара. Һәм инде үзебезнең Казан университетында төрле телләр белән эшләүче, төрле телләр укытучы һәм тәрҗемә, әйтик, тәрҗемә өлкәсендә белгечләр булган галимнәр дә катнаша. Инде Авропа телләренә килгәндә, менә алман теленнән тәрҗемәләр белән шөгыльләнүче һәм үзе дә башка илләрдә дә, Россиядә дә бик танылган Ирина Алексеева белән дә без элемтәдә, ул безнең инде алдагы остазлар мәктәбенә дә катнашып килде, үзенең дәресләре белән, сабаклары белән дип әйтик. Һәм инде менә әдәби әсәре ничек тәрҗемә ителә, әдәби әсәрен тәрҗемә иткәндә нәрсәләргә игътибар итәргә кирәк. Шулай ук символларны танып, аларны башка тел менталитетына яраклаштырып, дөрес тәрҗемә итү серләрен ачу өчен менә шу остазлар мәктәбендә катнашу безнең максатыбыз. Рәхмәт. Сорауларга күчек журналистлар. Леген Татар-Информ Фируза Ибраһимова, быел бит инде татар дөньясы өчен Дастаннар елы дип игълан ителгән иде. Менә сездә музейда ниндидер чаралар үткәреләчәкме? Бу Дастаннарга багышланган. Татар китабы йортында безнең быелга Достан
Biz bilәбез, безнең 20нче гасыр башына кадәр татар төрки басмаларында, татар басмаларына кызына чыккан китапларда дастан дигән сүз кулланылмаган. Аның урынына без бит бөтен дастан жанрында булган әсәр атлаган кыссалар дип, без кыссалар белән эш итәбез беренче чиратта. Һәм безнең инде быел безнең өчен мөһим булган дата ул Кыйса Юсуфның юбилей елы. Шагаштырмачы юбилей дип әйтәгән 800 елда булмаса да, без аның шушы әсәргә багышланган күргәзмә ачылачак музейда сентябрь-октябрь айларында көтелә ул. Безнең игътибар шушы текстка булачак. Булай бездә музей булач әлбәттә достаннар турында да, безнең борынгы төрки әдәбиятының һәм халык авызиятының төрле үрнәкләре турында туристларга сөйләнелә. Без беренче чиратта менә музейга башка шәһәрләрдән килгән туристларга татар традициясында шундый әсәрләрнең барлыгы турында сөйлибез. Ә инде конкрет чараларга килгәндә безнең быел игътибар үзәгендә Кыйса Юсуф булачак. Әдәби текст буларак та нәкъ менә китапчылык культурасының мөһим үрнәге буларак та без шуңа игътибар итәчәкбез. Рәхмәт. Тават. Әй. Сәмсез ялпын журналы. Бәхет елы спектакле татар тамашачысы өчен генәме, әллә инде әйтик, менә татарча белмәүчеләр өчен спектакль барышында тәрҗемә каралмаганмы рус теленә? Вот менә әлегә тәрҗемә каралмаган. Без аның битендә бу спектакль менә 30 январьдан куела башлый һәм алга таба даими рәвештә куелачак ай сайын дип торабыз. Инде ул теге ешлыгы бик еш булмаса да, ләкин даими куелачак. Алга таба без синхрон тәрҗемә булдыру турында уйлыйбыз. Шуның өстендә шундый алып барыла. Аның каталыклары бар, чөнки спектакль инде аңлаганыгызча ул инде безнең бер урында гына барган спектакль түгел. Аның барышында тамашачылар, артистлар музей булып сәяхәт итә. Безнең монда инде пресс-релизда әйтелгәнчә музейның 2 этажында кулланыла. Чармага барып җитмәсәк тә, ләкин анда хәрәкәт бара даими рәвештә һәм безнең музей шартларында анда синхрон тәрҗемә ясау бер хутлаулырак. Ләкин синхрон тәрҗемә кирәк, чөнки музейдагы бу спектакль миңа калса татар җәмәгатьчелегеннән тыш әлбәттә безнең шәһәребез кунакларына да аеруча кызыклы булыр иде. Бигрәк тә менә бу йорт тарихы белән бәйле булган төбәкләрдән булган кешеләр өчен ул Оренбур, Мордовия гына түгел. Менә безнең бит инде бу йортта заманында Мәскәүдән Фадеевлар килеп йөргәннәр кунакка Шәриф Камал янына. Безнең бу йортта рус язучысы Сергей Мстиславский күпмәр вакыт яшәгән. Ул менә 1905 елгы революциядә актив катнашучы Гапонны үтерүдә катнашкан кеше буларак билгеле. Менә ул Шәриф Камал яшәгән йортта күпмедер ай эвакуация вакытында яшәп яткан мәсәлән. Аның шундый кызык теге бәйләнештә бар Мәскәү, Ленинград белән. Әлбәттә ул шәһәр кунаклары өчен музейда рус телендә чаралар җитеп бетми. Без бит менә сизеп торабыз теге татар телендәге чаралар белән бердән рус телендәге чараларның кирәклеген. Һәм менә шуңа күрә синхрон тәрҗемә әлбәттә кирәк. Безнең әле бу спектакльдән тыш быел март аенда тагын бер спектакль музейда куелачак. Ансы инде без тәрҗемәсез эшләячәкбез. Ансы тәгаен итеп була, ансы татарча гына булачак. Чөнки ансы бик нык шундый аерым бер темага дип әйтгәндә. Әлегә сер, бик зур сер. Рәхмәт. Гөлүзә. Менә бу ислаханалар турында анда бит инде теләсәк килә ала дип алмыйм. Кемдер Шәриф Камал премиясына да кайтучылар гына түгел. Гомумән бөтен кеше йөри ала. Әйе, ислахана дип инсталлар мәктәбе. Устазлар мәктәбенә менә безнең Шәриф Камал премиясына дәгъва итүчеләрнең яше 30 яшькә кадәр устазлар мәктәбенә миңа калса инде мөмкиндер дип уйлыйм. Аннан өлкәнрәкләргә дә. Мәгәр дә мөмкин булса өстәп үтәсем килә. Күп кенә бит дәресләр остаханәдәге дәресләр видеога да төшерелә. Һәм социаль челтәрләрдә дә аны күреп була. Менә шул видеоларны күргән кешеләр күп кенә мөрәҗәгать итәләр. Менә без бүген дә сөйләшеп утырдык. Хәтта Төркиядә татар әдәбияты белән кызыксынучы менә безнең Демиркая
шул видеоларны карап, безгә мөрәҗәгать итеп, тагын ничек күрергә була, тагын ничек катнашырга була дип, һәм бу остаханәләр бары тик татар әдәбияты белән Татарстанда кызыксынучылар өчен генә түгел, хәтта Россия күләмендә дә, башка илләрдә дә татар әдәбияты белән кызыксынып, татар әдәбиятын тәрҗемә итеп, таныту кешеләр өчен дә бик кызыклы остаханәләр булып күрсәтте үзен. Һәм инде менә аларның катнашуын да без көтәбез, һәм инде менә гаризалар кабул итәбез. Анда яшь шикләре бер нәрсә инде, әлбәттә, алар шартлы шикләр. Без беренче чиратта көтәбез 14 яшьтән 30-га кадәр булганнарны, ләкин гариза бирүчеләр арасында өлкәнрәкләр дә бар, яшьрәкләр дә бар. Без аларның барысына кабул итәбез, чөнки безнең өчен менә һәрбер татар дөньясы белән, татарлык белән кызыксынган һәрбер кешене барлап тору мөһим. Һәм әлбәттә, монда Шәриф Камал премиясын дәгъва итүчеләр дә, дәгъва итмәүчеләр дә катнаша ала. Аның шартнамәсендә, нигезләмәсендә шулай дип язылган да, катнаша алалар. Рәхмәт. Аны бит инде быел премия өчен анда белгәнемчә кеше үзе язган ниндидер әсәрләр һәм тәрҗемә эше булып дидек. Тәрҗемә эшенә анда бер хикәя алына бит инде, ул менә ничек сайлана? Ул күләменнән торамы, авырлыктан торамы, нәрсәдән торып сайлана? Без менә быел тәрҗемә өчен конкурска Шәриф Камалның ата әсәрен сайладык. Монда инде башта бик шикләнебрәк булса да алдык, чөнки тексты шактый авыр, кызыклы. Без инде текстларны сайлаган вакытта җиңеллек юлы белән бармыйбыз, киресенчә менә авыррак, кызыграк, байрак текстларны сайлыйбыз һәм менә быел инде ата тексты гомумән жюри әгъзалары өчен, оештыручылар өчен кызыклы дип табылды. Без берничә текст арасыннан сайлыйбыз аны, ягъни иң күп тавышны яулаган әсәр тәрҗемә өчен тәкъдим ителә һәм шуннан да менә ялгышмаганбыз дип уйлыйм әле. Менә берничә көн эчендә дә караган текстларда шактый матур, шактый бай тәрҗемәләр, эшләнгән тәрҗемәләрне күрдек һәм күңел инде моңа сөенеп тора. Катнашучылар Татарстаннан гынамы, әле инде чит төбәкләрдән катнашучылар бармы? Моны инде бу җавапка Айдар Рәсим улы җавап бирер, чөнки без тикшерүчеләр фамилияләрне белмибез. Ягъни укып бетергәннән соң гына кемнең каян икәнен белә алабыз. Башка төбәкләр дә бар. Һәм әлбәттә, безнең Төркиядән тәрҗемәчеләр бар. Төрек телен тәрҗемәчеләр арасында, ләкин алар төрекләр түгел, узган төрекләр дә бар иде. Ләкин ни кызык, төрекләр булса да, аларның тәрҗемәләре менә бик камил дип танылмады мәсәлән. Ләкин быел бар Татарстаннан башка илләргә китеп белем алучылар. Андагы студентлар катнашучылар арасында менә бар Голландиядә белем алучы бер студент безнең тәрҗемә итте инглиз теленә, һәм төрек теле тәрҗемәче арасында шулай безнең бар инде студентлар башка Төркиядә белем алучылар. Сораулар. Шәриф Камал премиясы турында мәгълүмат бирә аласызмы? Күпме әсәр килде? Кемнәр, кайсы төбәкләр? Безнең инде тәгечә 50-дән артык менә эш килде. Безнең әле Шәриф Камал премиясын үтәле быел бүләкләр санады артты. Туган телләрне саклау һәм үстерү комиссиясе ярдәме белән, мәдәният ярдәме белән безнең 4 премия тапшырыла. 2 яшь төркемендә 2 номинация, димәк, 14-тән 20-га яшмасам, һәм 20-дән 30-га кадәр шушы төркемнәрдә. Безнең алдагы елларда бар иде шундый бәхәсле момент, 14 яшьтән 30 яшькә кадәр булган шушы киң төркем эчендә без җиңүче билгелебез, ул бик гадел түгел дигән, шуңа без аның санын арттыра алдык, Аллага шөкер. Һәм инде моннан тыш әле без премия кысаларында төп конкурстан тыш үткәрәбез махсус бер бәйге. Ул безнең гомумән әдәби әсәрләрдә, татар һәм рус телләрендә әдәби әсәрләр, иншалар конкурсы, ул 2 мәктәп укучылары өчен генә. Беренчедән Шәриф Камал туган авыл Мордовияның Татар Пешләсе авылындагы мәктәп укучылары өчен. Һәм икенчесе аның Оренбургда Шәриф Камаллар гаиләсе белән беренче ел яшәгән Чебенле авылы. Анда Шәриф Камаллар үз заманында артель төзегәннәр, коммуна төзегәннәр. Менә шул авылда әле мәктәп бар, исән-сау. Шул мәктәп укучылары өчен махсус бәйге эшләбез, 2 мәктәп өчен инде. Алар белән шундый безнең контакт даими барсын өчен. Булай безнең шул 50-дән артык эш кабул ителде юнәлештә. Һәм инде менә без 28 февральдә җиңүчеләрне игълан итәчәкбез. 28 февраль сишәмбе көнне Татар китабы йортында Шәриф Камалның туган
көне искә алынган билгеләп үтелгән көннәрдә була бу. Шәриф Камалның беренче туу датасы бар. Безгә билгеле булган 27-28 һәм әле тагын Мордовиядә үткәрәләр туган көнен мартның 28-сендә. Менә без инде урталыкта 28 февральдә үткәрәбез менә шушы чараны һәм инде җиңүчеләр гына ителәчәк. Шулай ук бу датага безнең премияның интернет сәхифәсендә Шәриф Камал премиясына дәгъва иткән һәм җиңү яулаган әсәрләр урнаштырылачак. Ул әсәрләр һәм тәрҗемәләр алдагы елларның җиңүчеләренең әсәрләрен шунда карап булачак. Бу безнең өчен шулай мөһим әйбер, чөнки безнең әлбәттә җәмәгатьчелек алдында без җавап тотабыз. Бу әсәрләр шунда лаеклымы юкмы дигән сорау туган очракта менә укып карарга мөмкин булачак. Бу алдым әлбәттә жюриның да эшчәнлегенә җаваплылык өсти. Һәм инде тагын бер момент, безнең бит нигезләмәдә шундый юл бар. Башка әдәби конкурсларда катнашкан, җиңү яулаган әсәрләр монда катнаша алмый. Димәк, безнең монда килгән әле әсәрләрнең бер өлеше жюри карамагына хәтта барып та җитмәячәк. Аңлашыла ки, безнең дисквалификация дигән куркыныч сүз дә бар бу очракта. Башка әдәби конкурста катнашып җиңү яулаган икән, ул әсәр әлбәттә монда катнаша алмый. Андый ягы да бар. Димәк, жюри әле 50 әсәрне күрмәячәк. Анда беренче әсәр төшеп алачак. Андыйлар күпме? Күп түгел. Безнең бит тагын бер момент бар. Без барысына белеп тә бетерә алмабыз. Ләкин менә Аллаһка шөкер, безнең төп әдәби бәйгеләрдә, балалар, яшьләр өчен әдәби бәйгеләрдә җиңү яулаган әсәрләр матбугат чараларында, әдәби журналларда басыла. Без инде шуннан басылганлыгыннан аның беләбез. Ну, Глаголица бәйгесе бар безнең. Глаголица инде аларның бөтен менә long listка кергән, short listка кергән әсәрләр сайтларында урнаштырыла. Без аннан карап барабыз, мониторинг ясап барабыз. Ләкин инде, беренче әсәр бар шундый. Сагын түгәтәм, күп түгел әлбәттә. Бармы сорауларыгыз? Режиссерга сорау ничә плюс бу? Һәм кемнәр өчен адресланган? Ничә плюс? 12 плюс, уника плюс. Я бір кітап пытался разобраться вообще, от чего это идет. То есть у нас плюс ларнелер. В общем, уника плюс ты директор. Уника плюс һәм менә без бу спектакльне ясаганда тырыштык. Кеше Шәриф Камал турында әз белгән кеше дә, мәсәлән, менә безнең художниклар, сәнгать училищесі Сергей Геннадьевич Скомороховның укучылары, 4-нче курс студентлары безнең сценографияны ясадылар. Һәм менә алар яшь кешеләр дә, алар Казанда үскән балалар күбесе. Аларга ничә яшь анда, 18-20 яшь. Ләкин алар уже условно там Карин Тинчуринны беләләр, а башка уже ниләрне анда шәхесләрне белмиләр. Без бит анда Карин Тинчуриннан каларак та менә 37-нче елда кем безнең җәфа чеккән авторларны ниләрне алар белмиләр. Һәм шуңа, чтобы аларны белер өчен, безнең анда бер сәхнә бар. Яңа ел бәйрәм итә сәхнәсе, һәм шунда безнең бөтен менә шул шәхесләребез, 37-нче елда корылган шәхесләребез турында кратко информация. Һәм шуңа күрә 12 плюс, белмәм, булай, в принципе, балалар өчен ничегрәк булыр микән ул спектакль? То есть, монда балаларны олы кешеләр өчен, наверное, уйлану, хотя белмим, может, балага, мәсәлән, үзем 15 яшьтән бирле бик кызыга идем 19-20 гасырның беренче ярты ялыгы белән. То есть, мне была очень интересная информация, вот революция, һәм да, вот Первая мировая война вот всегда была интересна. Вот я вот перечитывала, пересматривала все, что могла. Это вот было 14-15 лет. Шул вакытта кызыга идем. Булгаковны ничә яшьтә укый башлыйлар, бу инде безнең попсовый автор Булгаков хәзерге вакытта, ни кызганыч. Аңа шундый мөнәсәбәт бар. Ләкин мәсәлән, мин Булгаков белән 6-нчы сыйныфта җинләнә идем, 6-7-8дә. Кемдер мәсәлән шушы яшьтә ук аларны ул төшөр белән кызыксынырга мөмкин. Алар өчен
мына 30-нчы еллар Мандельштамнар белән кызыксынган кешеләргә мәсәлән ул әлбәттә бик якын булачак бу спектакль. Анда мен әйтәм бит, ул трибют чыннан да багышлау шәхесләргә әзерлексез генә кирип китү авыррак. Ләкин шуңа күрә дә әзерлек элементы бар шунда, менә мин әйткәнчә, шәхесләргә багышланган бер аны мактау тактасы бар, ул бер декорация элементы. Икенче яктан программаларда анда сылтамалар булачак безнең сайтка, без анда мәгълүмат туплыйбыз, туплап урнаштырабыз шушы шәхесләр турында. Чөнки арада мәсәлән бар Сәләхәт Наголов дигән анда исем яңгырый, яки анда Закир Сәмитов дигән исем яңгырый. Шәриф Камал чоры 37 ел өчен бу исемнәр бик нык актуаль. Закир Сәмитовка Шәриф Камал даими хат яза, чөнки Закир Сәмитов Литфонд җитәкчесе һәм Шәриф Камалның санаторийга барулары, китап чыгарулары барсы да аңа бәйле. Хәзер аны беркем дә белми. Ул шулай репрессия корбаны, без аның турында мәгълүматны менә кыйпылчыклап шулай җыеп чыктык. Үзе бит, бәлки эзләнүчеләр, махсус эзләнүчеләр яхшы беләдер, ләкин мәсәлән бездә музейда аның турында мәгълүмат юк иде диярлек. Без махсус спектакль өчен аны җыйдык мәгълүматны. Һәм әлбәттә спектакль ул музейның бит инде финанс планын үтәү чарасы түгел, кешеләрне җәлеп итү чарасы гына түгел. Ул беренче чиратта безнең даими мәдәни агарту эшенең бер өлеше. Һәм без аның аша экспозицияны җанландырабыз, кешеләрне искә алабыз. Миңа калса иң мөһиме шушыдыр. Рухларына фатиха булып барсын дип таңлыйбыз ахырда спектакльдә. Шушы бер мөһимдер. Без аларның бу исемнәрне әлбәттә көн саен искә алып, табынып утырып булмый, асы мөмкин түгел. Ләкин аларны бит кайберләрен елга бер тапкыр да искә алмыйлар. Репрессия корбаннарын искә алган көндә искә алучылар хәзер инде бик аз. Шуңа күрә без шу спектакль аша аларны хәтердә яңартырга тырышабыз. Сәлах абыйларны, Закир Сәмитовларны һәм әлбәттә Шәриф Камалның якын даирә кешеләрен. Рәхмәт. Сораулар. Әйтер сүзләрегез, тәкъдимнәрегез журналистларга, тамашачыларга. 30 гыйнварда рәхим итегез Шәриф Камал музеена. 30 гыйнварда сәгать 6-да һәм 8-дә булачак ике күрсәтү. Безнең бер куйган вакытта безнең була димә ике куелыш. Дүшәмбе көн булачак ул безнең. Бу инде шулай төрле кешеләрнең графикларына бәйле, артистларның графикларына бәйле. Рәхим итегез. Инде әдәби мәктәпкә, остазлар мәктәбенә гаризаларны без 28 гыйнварга кадәр кабул итәбез. Сылтамалар безнең сайтта һәм социаль челтәрләрдә урнаштырылган. Рәхим итегез. Әйтер сүзләрегез бармы? Рәхмәт, барыгызга да тәкъдим.